Meydan kanalının газиз тамашачылары, sizni min Qaynar сәламлим. Сизелмичә җәй үтте дә китте. Көзгә аяк бастык. Кемдер бу төрле төсле яфраклы чор белән илһамлана, ә кемдер сагышка бирелә. Узын сүзнең кыскасы, көз беркемне дә битараф калдырмый. Дуслар, әлеге ел фасылы ничек ямьләндереп була? Әлбәттә, гүзәл, яңгырашлы һәм милләтебезнең моңлы җырларын тыңлап. Лайыклы хит тапшыруы моның белән һичшиксез сезгә ярдәм итәр. Әлеге чыгарылышта сентябрь ае хит парадының катнашучылары белән клиплар һәм аларның асылы турында әңгәмә корырбыз. Сизәм, бүген файдалы һәм бик сирәк сөйләнә торган мәгълүмат күп булачак, ачышлар көтелә. Яшь талантлы җырчы Зәринә Хасаншинага клипсыз җыр популяр була аламы дигән сорау бирдек. Клип төшерү бик яхшы эш, тик беренче чиратта тамашачы җырны ошатып алырга тиеш. Монда нинди артист башкаруыннан да тора, дип җавап бирде ул. Әлбәттә төшерергә кирәк. Ул җырны популярлаштыру өчен зур әһәмияткә ия дип җавап бирде. Зәринәнең сүзләрен Үрмәгөл җырына төшерелгән клипы дәвам итә. Yazlar yamga türünə, urmağlar bürüdə, yazlar yamga türünə, məxəbətin urmağlıda yürəgimə vurula, ay, yürəgimə vurula, ay, yürəgimə vurula. Sındıra kurmasın, urmağlar urlasın, şil sındıra kurmasın, urmağlar bulayğalı gözler günə dinməsin, ay, gözler günə dinməsin, ay, gözler günə dinməsin. Бүгенге замана яшьләре K-pop стилендә һәм кызык эчтәлекле клиплар карарга ярата ди яшь катнашчыбыз Әминә Әхмәтҗанова. Дуслар, аңлатып китәм, K-pop ул Көньяк Кореяда барлыкка килгән музыка жанры. Ул үзенә көнбатыш электропоп, хип-хоп, бию музыкасы һәм заманча ритм and blues юнәлешләрен туплаган. Аллаһ бирсә, Әминә, киләчәктә дә син K-pop стилендә төшерелгән клипларың белән безне сөендерерсең әле.
Күзләреңә ямсан бер мизгелгә, була кайтып алачакка. Анда канатлы хыялларың шаян җиледәй каршы ала. Һәр чакнан соң чакларымда кабат кайтам хыялларга. Ала килеп там тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Ала килеп там тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Сары төсне ачыкларга бизәп, күз яшьләрең еламаюга. Барлык тылсым бар да ерак түгел, барлык тылсым бар безнең кулыда. Син дә моңсу чакларымда, кайт кунакка балачага. Ала килеп тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Ала килеп тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Алып келет тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Ала келет тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Ала келет тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Дуслар, лайыклы хитка кунак килде. Бу матур, гүзәл, бик сәләтле катнашчыбыз Лилия Гыймәтдинова үзе аны кайнар алкышлар белән сәламлыйсы килә. Исәнмесез? Сәлам Лилия, рәхмәт безнең тапшыруга килгәнең өчен. Бүгенге тапшыруда без клиплар турында сөйләшәбез. Әйтеп үтәргә кирәк, синең клипларың бик матур һәм бик югары дәрәҗәдә. Рәхмәт. Кайдан илһамланасың сюжетларга, менә шушы клипларга? Сюжетларына килгәндә инде мин үзем уйлап табам, ләкин менә стилистикасына карасаң, шундай матур идеяларны әлбәттә инде чит ил клипларыннан илһамланып, Менә бит. үземә ошаган моментларны җыеп, һәм инде безнең татар эстрадасына шундай клипларны чыгаруда минем Менә бит. Димәк, син бу клиплар өстендә үзең генә эшлисең. Теге 20ләр, 30лар кеше җыеп командалар эшләмисең. Юк инде, әлбәттә үзем генә. Менә бит. Әлбәттә инде кайбер клипларны мин профессионалларга да мөрәҗәгать итәм, ләкин 70% мин барыбер үзем төшерәм. Бармы менә шундый стиль ягыннан читрәкме, әллә шәрык яклармы безнең диләр инде? Кайсы якларга күбрәк тартым бармы андый? Голливуд стайл. Яшәсен Голливуд стайлы. Менә төшерү урыннарына килгәндә, костюмга килгәндә, шулай үзең? Әлбәттә, карыйм инде кайсы заманага, кайсы клипка, кайсы сюжетка туры килә. Һәм инде киемнәрен дә, костюмнарын да үзем уйлап табам. Менә бит. Костюмнарга дигәннән, Мәйдан каналы күптән түгел яңа елга багышланган концерт төшерде. Синең инде костюмыңа да игътибар иттек, җырыңа да. Менә үзең нинди хис-тойгылар белән
әлеге чарада катнаштың? Ой, миңа бу чара бик нык ошады. Күбрәге аның август аенда төшерелгәне бик тә ошады, чөнки без инде ял иткән, күтәренке кәеф белән шушы съемкаларга килдек һәм инде алаберса яңа елны бергәләп каршы алырбыз дип бик өметләнеп көтеп торам. Бу бит сер иде. Мәйдан каналы үзенең тамашачысы өчен шундый зур концертка җәйдән бирле әзерләнә. Менә Лилия, серне ачтың. Үзең концерт нинди булыр дип көтәсең? Бу инде әлбәттә грандиоз тамаша булыр дип Көтелә алаберса, чөнки заллары нык зәвыклы иде һәм инде бөтен артистлар да бик нык әзерләнгән. Бу күренекләр шәп булачак. 2024 елны бергәләп каршы алып дип әйтәсе килә. Синең бармы менә хәзерге җәйдән үк хыяллар 24 елга? Әлбәттә, кемдә юк инде ул. Әлбәттә бар һәм инде алар тормышка ашсын дигән теләктә. Ашасыңмы серләрне? Юк. Менә бит. Ашмыйм. Монда да серле булып калды Лилия. Ләкин без синең социаль челтәләреңне карап барабыз. Һәм без беләбез, син бик сәяхәт итәргә дә яратасың икән. Еш була торган якларың, яраткан якларың бармы? Нәкъ тә шулай, сәяхәт итү бу минем иң зур хыялларымның берсе. Һәм мине ел саен үземә максат итеп яңа илне ачарга дип йөрим һәр вакытта. Быел Аллага шөкер 2 яңа илне ачтым. Әйтеп Бу инде Катар һәм Мальдивы утравы. Һәм инде нәкъ тә быел Аллага шөкер Мальдивада мин үземнең яңа клипымны төшердем. менә бит. Һәм инде тамашачыларга Мәйдан каналының тамашачысына беренче булып тәкъдим иттем. Катар, Мальдива дигәч, сорыйсы килә Лилия үзе шаллаган булгач, бу шалдан әзрәк кенә ераграктыр инде. Әзрәк кенә. Менә шу сәяхәтләр, димәк, синең клипларда күрергә була. Аннан тыш үзеңә берәнди йогынты ясыймы? Әлбәттә, йогынты ясый, чөнки яңа җирләр, ул яңа эмоциялар, илһамланасың һәр вакытта да, яңа идеялар барлыкка килә. Һәм инде нәкъ тә шулай һәр инде 3нче тапкыр мин клипымны чит илдә төшерәм. Иң беренче булып ул Тенерифе утравында 2016 елда төшергән клипым Яратканда җырына төшерелгән иде. 20нче елда мин Таиландта Төнге утлар җырына клипны төшердем һәм инде быел менә Мальдивада гаиләм белән бергә миңа бары син кирәк дигән җырына клип төшердем. Минем беләсеңме, монда тамашачылар да кушылыр дип уйлыйм. Әле клипларың күп булсын һәм күп илләрне дә безгә дә тамашачыларга да җиткергән насыйп булсын. Шулай чит илләргә дә йөреп, үзебезнең илдә дә илһамланып, рәхәтләнеп, иҗат итеп яшәргә калсын дип. Зур рәхмәт, һәрберегезгә дә шундый теләктә калам. Лилия, безнең студиягә килгәнең өчен, Мәйдан каналы тамашачын сөендергән өчен зур рәхмәт. Гаиләңә дә, үзеңә дә иҗади уңышлар, бәхет, шатлык, исәнлек, саулык теләп, синең клипка күчәбезме? Әлбәттә, шулай, рәхмәт бик зур. Бу урында, хөрмәтле тамашачылар, Лилия Гыймаддинованың матур клибына күчәбез. Тавыш бирәбез. Шатлыкларына бүлешер кеше кирәк. Барыннан да качып кына күрешер кеше кирәк. Сөенергә, көенергә, иркәләргә, кошарга, җитәкләп җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Исәнмесез, җырның сөюче тамашачыларыбыз? Көз. Тормышка ашкан эшләргә нәтиҗә ясау вакыты. Без дә сезнең белән артта калмыйк. Лайыклы хитның бу чыгарылышында татар эстрадыбызның соңгы яңалыклары турында сөйләшербез. Уңышка ирешкән артистларга игътибарыбызны юнәлтербез. Чын әйткәндә, алар моңа һичшиксез лаек. Әлеге танылган җырчыларның туйларын татар шоу-бизнесының гасыр вакыйгасы дип атап була. Сүзем, әлбәттә, Татарстанның ат казанган артисты Ришат Тухватуллин һәм җырчы Алия Карачуриның гаилә корган көне турында.
Бу онытылмаслык чарада аларның тиңләдем җыры тәүге тапкыр башкарылды. Бу көннәрдә әлеге иҗат җимешенең клибы дөнья күрде. Ришат белән Алияның туйларыннан матур мизгелләр, күркәм һәм күңелнең нечкә кыларын тибрәтә торган күренешләр, булар барысы да тиңләдем җырының клибында сурәтләнгән. Карамыйча калмагыз, дуслар. Алдагы яңалыгым кәефне күтәрә торган һәм сыйфатлы җырлар тыңлый торган тамашачыларга бик тә файдалы булыр. Җырчы Илнат Фархуллин «Кызлар көлә» дип исемләнгән җырын тәкъдим итте. Бездә шәп премьера. Барысы да сезнең өчен. Яратам дип язып калдырган үзенең социаль челтәрләрендә Илнат. Афәрин, бик матур җыр. Дөньямны онытып тыңлыйм. Браво дигән кайтавазлар шактый күп. Бу премьера бик тә уңышлы килеп чыккан дигән сүз. Әлеге җылы сүзләр Илнатны яңа үрләргә илһамландырсын дигән теләктә, киләсе яңалыкка күчәргә тәкъдим итәм. Күптән түгел юморист һәм оригиналь жанр артисты Данир Сабиров гаиләсе белән Мальдив утрауларында ял итеп кайткан. 2023 елда гаилә корганыбызга 15 ел. Мальдивны күрү минем күптәнге хыялым. Данир, теләкләремне чынга ашырган өчен сиңа бик зур рәхмәт, дип язып калдырган артистның хатыны Миләүшә Сабирова. Мин дә 15 ел дәврендә көттем, дип шаяра шоумен. Уен көлкесез бу тормыш ул хәтлек күркәм була алмас иде. Данир Сабировка һәм аның гаиләсенә чиксез бәхет, корыштай нык сәламәтлек һәм зурдан-зур уңышлар телибез. Әлегә бу барлык бүлешәсем хәбәрләр иде. Кадерле тамашачыларыбыз, көз фасылының үзенә хас булган матурлыгына һәм гүзәллегенә сокланып яшик. Мин Миләүшә Фатхетдинова сезнең белән сау булашам. Киләсе лаеклы хит тапшыруында күрешербез, дуслар. Менә популяр артистыбыз Эльмира Нәгыймова һәрбер клипларында яңа образда безгә хас булмаган стильдә күренә. Киләсе ролем тамашачыны бик шаккаттырачак, чөнки анда Эльмираны алар әле күргәне юк, әлегә әлбәттә сер булып калсын дип хәбәр итә җырчы. Интрига. Түземсезлек белән көтәбез. Хәзер Эльмира Нәгыймованың Сары Роза җырына төшерелгән клип лаеклы хит тапшыруын дәвам иттерә. Юл буенда сары роза кызганмыйча тапталган, кемнең икәне шул кадәрле мәхәббәте тапланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, горур чәчкә, кемнең назлы бүләге, әйтелмичә калган сүземе, әллә соңгы теләге. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю
taşlar Zatlı şeşek rozanı Süyülerine şul şeşekdey Siz taşlarga rizamı Sarı roza, seni kimler taşlagan Sevgilim taşlar bulgaş Nige suyu başlangan Sarı roza, seni kimler taşlagan Sevgilim taşlar bulgaş Nige suyu başlangan Sevgilim taşlar bulgaş Nige suyu başlangan Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар дуэты үзенең һәр җырына клип төшерергә тырыша. Җырлар саны артыннан чапмыйбыз. Беренче чиратта безгә аларның сыйфаты мөһим. Шуның эчендә җыр иҗат итү, аның тавыш студиясында яздыру, аранжировщик белән эшкәртү кыйбатка чыгарга мөмкин дигән фикер белән уртаклашты Рамиля һәм Рамил. Әйе, югары дәрәҗәдәге иҗат арзан тора алмый. Уйлавымча, әлеге күркәм парның кадерлем дип исемләнгән җырлары шундыйлардан. Сәхреләрдә таң җилләре уята назның барын Син бит һәр чак йөрәгемдә сөекле газиз ярым Таңнар белән йөрәгемә син бит килеп керәсең Сөю тулы җаннарымны күкләргә очырасың Кадерлем, иң кадерле күз нурым Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым Кадерлем, иң кадерле күз нурым Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым Былын буйлап матур гөлләр эзләдем таба алмадым Матур гөлдән сөйкемлерәк гүзәл син газиз ярым Назга тулган синең күңел йөзләреңдә якты нур Күз карашың камаштыра ышкын чәчеп тора ул Кадерлем, иң кадерле күз нурым Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым Кадерлем, иң кадерле күз нурым Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым Синең күңелнең хисләре таңнардан көчте микән Бар былымның тылсым кеше җаныңа тулган икән Сөю хисе шишмә кебек ургылып тулып торсын Күңелдәге күбәләкләр талпынып очып торсын Кадерлем, иң кадерле күз нурым Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым Кадерлем, иң кадерле күз нурым Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым Мәйдан каналының студиясы кинәт кенә нурланып китте һәм моңа сәбәпчеләре алар үзләре үзегез дә инанасыз.
бик матур эстрадыбызның, татар эстрадыбызның күркәм дуэты, тормышта тату һәм үрнәк гаилә Илназбак һәм Гүзәл Идрисова үзләре. Ой, сәлам. Хәлләр ничек? Хәерле көннәр. Хәерле сәгатьләр. Һәр мәйдан телеканалын караучыларга ялкынлы кайнар сәламнар. Монда Илназның күбрәк сөйләшүеннән соң иң беренче сорау туа инде. Илназ үзе тормышта кемнәр белә, җыр телле, мәзәкләр сөйли, бер кайчан да югалып калмый. Менә бу бер каян килгәнсең? Әтәш тагын. Күршедән генә диме? Моңа нәрсә дип җавап бирергә икән инде. Бу беренче рата халайда гала шулай яраткандыр инде. Шуннан ул бит инде теге ситуациядан чыга. Ситуация, мәсәлән, менә син хәбәрәнгә ашап торасың икән, хәбәрәңгә турында бер кызыклы бер сөйләргә мәгълүм. Кишерашсың икән, кишер турында мәсәлән. Ни өчен сорадым? Гүзәл, Илназның бу сыйфатлары сине туйдырмадымы әле? Иде дә шундый мәзәк сөйләп торам. Идеядан яхшы менә шушы сыйфаты белән үзенә каратты да инде. Юмор хисле булуы белән әйе. Ул әле романтик иде. Баштарак. Аңлай йөрәгем. Хәзер вакытта җитеп җитмидер инде аңлыйм романтикага. Башта бик юмор хисле, романтик юмор хисле калды, романтикасы әле китеп бетте. Димәк, Илназ идея дә шулай ук шаяра. Шаяра. Малайлары да шул безнең гомумән һәрбер көнебез шундый шаяру белән уза. Шаяра белән уяна. Иртә Шаяра. белән кемдер иртән шаяра башлый, инде уянгач. Менә шул кичкә хәл ятканчы. Мәйдан каналындагы бакларның серләрен ачтык. Шул шаярадан башлана инде. Шуннан башлана инде ул Син бит. шаярмыш иш малайны таратып кара әле. Беберләрне. О, аларны чисен тараткач, вообще гел шаярабыз инде. Менә гел. Миңа калса, менә яшерен батырын түгел, нинди стильдәге клиплар үзегезгә якын һәм кайсы стильдәгеләр гомумән кыен? Якын дип инде аның хәзерендә нидер стиль эзләп торуның теге шикләре дә битте буган, чөнки бөтен кеше кыйбатлы машинада җырып карадылар инде, рестораннарда карадылар, самолетта җырып карадылар инде. Менә минем бер хыял бар. Әгәр дә шул хыялны белмим, тормышка ашырып булырмы, юкмы, ул инде дөресен әйткәндә финанс чыгымнарда, теге башка чыгымнарда. Хыялыңны әйткәнче, ул хыялны башкалар алмаслык итеп әйтеп куй. Илназбакның бренды булып калсын. Шул минем хыял менә парашютта. Ага. Парашюттан сигереп, менә шунда менә ышканда ук шушы клипны төшереп бәргә. Бу вакытта Гүзәл, Ул вакытта уж штурвалар артында утырый. әйтерсең дип уйлам, Гүзәлгә парашют бирмибез ди. Юк, парашют бирәбез. Капшыгын гына. Менә шундый хыял. Гүзәл, син үзең ничек күрәсең менә киләчәк клибыбызны? Гомумән безнең менә хәзерге вакытта да җырыбыз син кирәк дип ул гаилә белән бәйле. Шундый гаиләбезнең тормышның бер көне дип атала. Шундый юмор хисле клип килеп чыкты. Менә шундыйны күбрәк төшергә миңа күңелемә якын шундый клиплар, гаиләле клиплар. Кыен миңа ничектер фәлсәфи шундый Тормыш мәгънәсе. Шундый клипларны төшергә миңа кыен. Ничектер теге үлем турында бар, тине авариялар ясап, шуны мин гомумән күз алдыма китермим. Ул инде минем өчен бик авыр нәрсә. Бәлки ул шуннан да килер, сезне позитив гаилә буларак белгәч, сездән матур җиңел клиплар көтәбез дигән Ничектер әйбердән. үзебезгә дә күңелгә шул якын, инде хыялга килгәндә мин парашютта Безнең белән йөрмәсем. бер генә җырда да. Мин Мальдивада төшәсе килә клипны менә. Менә бит. Менә Илназ. Менә сиңа. Матур балыклар Аны янында. бит инде төшерделәр, күрсәттеләр, ул теге. Мин төшмәдем әле менә. Уйлаган хыялларыгыз тормышка ашсын дип әйтәсем килә. Амин. Янәгешәгездә һәрвакыт бәхет, шатлык, уңышлар гына ияреп түгел, алларыгыздан да барсыннар. Амин. Рәхмәт безгә килүегез өчен. Рәхмәт барча мәйдан телеканалын караучыларга, әлбәттә җитәкчеләргә, шушы матур тапшыруга безне чакырганыгыз өчен тагын күрешүләр, тагын очрашулар насыйп булсын. Ух, моннан соң 2 тапкыр карыйсы килә сезнең клипны. О, Бик зур рәхмәт дә тизрәк кабызыйк әле. Тизрәк кабызыйк әле, хәтта телевизор каршына тора. Тавыш бирергә дә онытмагыз. Чын булса гомергә бер була, син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Киләсе сентябрь айы хит парады катнашчысы Наил Әсхәмов
Ул әле җырчы гына түгел, стилист та, шәч тарашта икән. Клип төшерер өчен шактый артистлар үзләренең имиджларына зур игътибар бирә. Бу мине һичшиксез сөендерә ди Наил. Аеруча хатын-кызлар стильләрен кайгырталар. Ә менә кайбер ир-атлар үзенең кыяфәтенә бик күп игътибар бирергә тиеш түгел дип уйлыйм дип өстәп куйды ул. Барысы да алда әле дигән уй-фикер белән Наил башкаруында җыр тыңлап алыйк. Quyoshim, sen sulashim, mahabbatim, shashagim, sen bit menim birdan birim, o'tganim, kelashagim. Tufon bossa, tosh yog'sa da, yo'llarimda tog' bo'lsa da, quyosh seni boy uyg'otsa, izlaringni qum bossa da, yo'qotmaman mangu seni, sen meniki, sen meniki. Yo'qotmaman mangu seni, sen meniki, meniki. Ömürlükte suydim seni, sen bari tek meniki. O'zimda jonim tanim, bor bo'lganim seniki. Tufon bossa, tosh yog'sa da, yo'llarimda tog' bo'lsa da, quyosh seni boy uyg'otsa, izlaringni qum bossa da, yo'qotmaman mangu seni, sen meniki, sen meniki. Yo'qotmaman mangu seni, sen meniki, meniki. Tufon bossa, tosh yog'sa da, yo'llarimda tog' bo'lsa da, quyosh seni boy uyg'otsa, izlaringni qum bossa da, yo'qotmaman mangu seni, sen meniki, sen meniki. Yo'qotmaman mangu seni, sen meniki, meniki. Мәйдан каналы студиясы менә хәзер 3 тапкырга артыграк нурланды, ямьләнде дип әйтәсем килә, чөнки ямьле төркемен кызларын күргәч, кәефләр күтәрелә инде. Кызлар, сәлам, ничек кәефләр? Сәлам, Эльмир, исәнмесез? Тамашачыларга һәрвакыт искәртә торган, үзем өчен дә кабатлый торган традиция: Алина, Вероника һәм Альбина. Кызлар, без бүген клиплар турында сөйләшәбез. Менә сезнең фикер буенча, бүген көндә нинди юнәлештә, нинди темага клиплар җитми? Клиплар күп, темаларда җитәрлек, ләкин татар эстрадасына клип төшерү сыйфаты һәм баналь әйберләрне стильле итеп төшерү җитми. Ягъни шул ук авыл күрешен башка төрле машинада барган җырчыларыбызны башка төрле стильләштереп бетергән. Бәлки безгә казах эстрадасыннан үрнәк алырга кирәк. Вероника белән килешәм. Яхшы чагыштыру дип әйтәсе килә, чөнки дөрестән дә казах эстрадасының клипларына күз салсак, аларда инде сыйфат дигәндә әйбер бар. Алар инде замана белән бер адым белән атлыйлар диясе килә һәм инде ниндидер яңалык өстәп торалар. Монда әйтәсе килә, теге башка милләтләрнекенә караганда махсус әле казах турында сөйләшә. Юк, аларның телләре дә безгә ничектер якын. Мәдәнияте дә безгә охшаган. Әйе, шуңа күрә алар белән ничектер чагыштыру дөресрәк булыр дип әйтәсез. Димәк, сезнең фикер шул юнәлешкә таба барырга дисез, әйме? Әйе, хәтта менә Татарстаныбызның рәисе Рөстәм Нургалиевич та шул ук фикердә. Шул әйбергә игътибар итәргә дигән. Менә бит
Менә кызлар, сез шул ничектер Шәрык, Казакстан стиле дисез, аерым бармы? Мәсәлән, бездә кайсы өстенлек ала, аларда нидирәк? Безнең эстрадабызга килсәк инде, ул син дә беләсең, без барыбыз да беләбез, ул инде Сыерчыклар. Бер-беребезгә кара Сыерчыклар. мәхәббәт, аерылышу, хыянәт, менә безнең шул бер тема. Менә шушы Үзебезнең янда тирәдә генә, әйләнәбез, бәлки безгә күбрәк масштаблырак уйларга кирәктер. Бәлки дөнья турында, дөньяда булган проблемаларны күтәрергә кирәктер. Майкл Джексон кебек табигатьне саклап калу кебек. Тәкъдим итәсез үзебезнең Казанда гына кайнап ятмаска. Ямлеләр тагын шаккаттыра инде, хөрмәтле тамашачылар. Казан, Татарстан тамашачыларына җитми, дөнья күләм татарларыбызны берләштергән маташалар була. Нәкъ ташлай. Шунсын да әйтеп үтәсем килә, сез бит үзегез генә бөтенләй беренчесе сезнең бернинди директорлар да, җитәкчеләр да, продюсерлар да юк. Беренчедән әйтәсе килә, безнең продюсерыбыз бөтенләй юк, ул бер кашанда булмады. Барлык эшләрне, барлык вазифаларны үзебез Ничек бүләсез? Менә бармы бүленгән? Бар, әлбәттә. Вероника елмаю өчен җавап бирәдер, юкмы? Матурлык өчен. Хәзер ул үзе турында сөйләр. Мин костюмнар буенча җаваплы, образларны үзем уйлап табам һәм инде бергә безнең дизайнер, тегүче, безнең мастер белән аларны тормышка ашырабыз. Һәм инде группаның матур стиле булу өчен җаваплы. Димәк, матурлык өчен Вероника җавап бирә инде. Альбина, син нәрсә эшлисең төркемдә? Мин административ сораулар буенча һәм вокал укытучысы буларак төркемдә вокал һәм профессиональ җырлау буенча җавап бирәм. Димәк, башкалар үпкәләячәк, әгәр дә әйтсәм, Альбина матуррак җырлый дисәм. Альбина безнең төркемдә матур яңгыраш, тулы яңгыраш, Бердәмлек, дөрес әйтәсең, бердәмлек буенча ул җавап бирә. Мин инде төркемдә күбрәк татар җырларына өстенлек бирәм, татар җырларын сайлыйм һәм инде төркемебезнең татар җаны дип әйтсәм дә, бер дә ялгыш булмас. Төркемнең милли рухын тагы да байту өстендә. Әфәрин кызлар, ничектер? Менә мин карап торам читтән, сез һәр вакыт чыгышта гына түгел, менә бүгенге әңгәмәдә дә бер-берегезне тулыландыра торган, шуннан да тулы бер матур состав һәм шушы состав белән узак еллар безнең тамашачыны сөендерсәгез шигенә дип әйтәсем килә. Һәрберсе уникаль, уй фикерләрегез һәм тормыштагы карашларыгыз бәлки төрледер дә, ләкин иҗатыгыз һәрвакыт уртак, шундый тәмле. Менә уртаклыкка килгән вакытта бераз гына талашулар буламы? Була, әлбәттә. Дөресеннән башлады. Була. Бу нормаль күренеш. Әлбәттә, ансыз иҗат итеп булмый, беләсең. Төркем инде ул безнең бер шундый зур гаилә дип әйтергә кирәк. Инде без теге ир белән хатын арасындагы булган ызгышлар да була, ләкин без шундый безнең бер яхшы ягыбыз бар. Төркемнең сире бер өстәл артына утырып, бөтен сорауларны, бөтен ачуларны, бөтен булган проблемаларны шунда салып, һәм инде бер-беребез белән аралашабыз, сөйләшәбез. Менә Ямлек төркеменең өчәүләп өстәл артына утырган конференциясына эләгәсегез килсә. Анда инде әлбәттә теге талашулар да була, җылашулар да була, ансын. Һәм түгәрәкләп күрешен дуслашуы күбрәк була дип әйтәсем килә. Менә хөрмәтле тамашачылар, Ямле төркеме Мәйдан каналының тамашачысы өчен махсус үзләренең серләре белән уртаклашты. Кызлар, зур рәхмәт килгәнегез өчен, елмаюларыгыз өчен. Әйттем бит, вәгъдә әйттем бит. Студиябыз тагы да яктырып, нурланып китә дип. Ямле кызлары булды бүген бездә кунакта. Рәхмәт. Әйдәгез, клипка күчек. Һәм инде тавыш бирегез, хөрмәтле тамашачылар. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, ағыламың таңнар атқанында. Талайым таңының жаран, туған яқының мұңан, шаңлап шешімәләрі ағанда.
Хәзерге вакытта җырчы һәм киләсе катнашчыбыз Нәркиз Зиннатуллин клип төшерә. Ул минем калган эшләремнән аерылачак. Талантлы кешеләр белән иҗат төркеме оештырдым. Берлектә клип өстендә эшлибез. Премьера позитив һәм кәефне күтәрә торган булачак дигән сире белән уртаклашты Нәркиз. Булай булгач клибыңны зарыгып көтәчәкбез. Әлегә синең гомерне ашыктырабыз бугай җырың лаеклы хит тапшыруын дәвам иттерә. Ömrünü aşıktıranbız buğay Atlarını kuvabız şekilli Dallarına sanduğaş Indi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Kırıklaşın kırık yaka taşla Başlap bulmay uzgan ömrünü Dallarına sanduğaş İndi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Kırık ışın kırık yaka taşla Başlap bulmay uzgan ömrünü Dallarına sanduğaş İndi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Ömrünü aşıktıranbız buğay Ketkükten yılları sanattırıp Yaşligime kaydıp Tagın bir yaradıp Eğlenip kaytanlar attırıp Kırık ışın kırık yaka taşla Başlap bulmay uzgan ömrünü Dallarına sanduğaş İndi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Kırık ışın kırık yaka taşla Başlap bulmay uzgan ömrünü Dallarına sanduğaş İndi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Ömrünü aşıktıranbız buğay Atlarını kuvabız şekilli Dallarına sanduğaş İndi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Kırık ışın kırık yaka taşla Başlap bulmay uzgan ömrünü Dallarına sanduğaş İndi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Kırık ışın kırık yaka taşla Başla baştan uzgan ömrünü Dallarına sanduğaş İndi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Kırık ışın kırık yaka taşla Başla baştan uzman ömrünü Dallarına sanduğaş İndi bir sayrağaş Eğlenip kaytuğa ikili Eğlenip kaytuğa ikili Җырчы Фәридә Фәйзуллина күбрәк чуаш тамашачысына таныш.
Чыгышларым Мәйдан каналының Нурлы сәхнә рубрикасында күренгәннән соң татар тыңлаучылардан да җылы кайтавазлар килде. Җырларым аларга ошады дип уртаклашты Фәридә ханым. Ул автор башкаручы, иҗат җимешләре мәгънәле, тавышы моңлы. Җырларым тамашачы күңеленә хуш килер дип уйлыйм ди Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Барысы да яхшы булачак Фәридә ханым. Сезнең сәләтегез белән башкача була да алмый. Sarqıla janarыңнан, әллә шелтер шешімә суаннан, жырларыңда тояма жылыңнан, үзгәләне жаным маңыңнан. Сүйгән ярым мұңлы сандуғашым, тынған йөрәгемне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәгырімне, үзәгімне зинһар йылатма. Сүйгән ярым мұңлы сандуғашым, тынған йөрәгемне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәгырімне, үзәгімне зинһар йылатма. Тыңлап кына килгән мәхәббәтем, бәхет кошын көткән сөйгән яр. Соңардың дип сагышлана җанам, ярсу йөрәк зинһар тынычлан. Сөйгән ярым моңлы сандуғашым, тынган йөрәгемне уятма. Моңлы жырлар жырлап бәгырімне, үзәгемне зинһар йылатма. Жырлап бердең гомер күзләремә, язлар бирдең сулган күңелемә. Жырларыңда тояма жылыңна, үзгәләне җаным маңыңна. Сөйгән ярым мұңлы сандуғашым, тынган йөрәгемне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәгырімне, үзәгемне зинһар йылатма. Сөйгән ярым мұңлы сандуғашым, тынган йөрәгемне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәгырімне, үзәгемне зинһар йылатма. Мұңлы жырлар жырлап бәгырімне, үзәгемне зинһар йылатма. Үзәгемне зинһар йылатма. Лайыклы хитның бу мизгелендә Мәйдан каналының рәсми төркеменә күзәтү ясыйк. Шаккаттыргыч саннар. Эльмира Нәгыймованың әлеге музыкаль бүләге 45 меңнән артык каралган, 300дән артык лайк. Кайтавазларда җылы сүзләрдән генә тора. Минем яратканым сиңа, иҗатыңна зурдан-зур уңышлар телим, шибәркәй бәхетле бул дип язып калдырган Эльмираның тугры тыңлаучылары. Мондый күренеш илһамландыра.
Җырчы Лилия Хамитова һәм Винарис Ильегет туеннан да фотосурәт сезнең күңелегезгә бик охшаган. Комментарийлар эчтәлекле һәм ихлас күңелдән язылган котлау сүзләреннән тора. Мондый тамашачыларга ия булу үзе зур бәхет. Шундый эчкерсез булганыгызга сезгә бик зур рәхмәт, дусларыбыз. Винарис белән Лилиягә сәламәтлек һәм мәңгелек мәхәббәт телибез. Шундый ук позитив һәм шатлыклы булып калсыннар. Винарис белән Лилиягә мәңгелек мәхәббәт, бәхет теләп калабыз. Шундый эчкерсез саф булып калыгыз әле. Мәйдан каналының ВКонтакте социаль шилтәрендә урнашкан рәсми төркемендә тапшыру төшерү мизгелләреннән эксклюзив фото һәм видеолар, җырлар даими рәвештә чыгып бара. Безнең белән булмаганнарга тизрәк язылырга тәкъдим итәм. Сентябрь айы хит парадының катнашучылары билгеле. Алар берсеннән-берсе затлы һәм сыйфатлы артистлар. Бөтенесе дә җиңүче исеменә лаек. Исегезгә төшерәм, ошаган катнашчыга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS юллагыз. Тулырак мәгълүматны Мәйдан.тв сайтында да табу мөмкинлеге бар. Күз күркәм хисләргә, җанны айкардай гүзәл кичерешләргә шундый бай. Кадерле тамашачылар, бу елның алтын көзендә иң изге теләкләрегез чынга ашсын. Иҗат төркемебез һәм мин Илмир Ямалов сезнең белән киләсе очрашуга кадәр сау булашабыз. Киләсе шимбә көнне дә Мәйдан каналында очрашырбыз, дуслар.